Язның иң күркәм бәйрәм алдыннан Сөембикә журналы, Казан Оргсинтез, Татмедиа акционерлык җәмгыяте, Россия почтасы белән берлектә 8 мартка күңел җылысын кушып исемле бушлай акция уздыра. Казан шәһәренең барлык почта бүлекләрендә сезне марка ябыштырган эксклюзив бәйрәм тәбрикләмәләре көтә. Казанда яшәүчеләр почта бүлекчәсенә килеп, Россиянең теләсә кайсы почмагына бушлай 8 март открыткасы җибәрә ала. Бары тик адресны һәм котлау текстын гына язарга кирәк. Бу мөмкинлек 27 февральдән башланып китте. Тәбрикләмәләр саны шикле. Без быел Казанда яшәүче кешеләргә Татарстанның, Россиянең һәр почмагына бу открыткаларны җибәрергә мөмкинлек бирдек. Иң мөһиме бу открыткалар бушлай. Кеше почта бүлекчәсенә килә, адресны тутыра, теләкләрен яза һәм җибәрә. Сәлам хатымны, әниемә үземнең кадерле. Якынлашып килүче хәзер бит инде 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме көтелә. Как раз менә Сөембикә журналы шундый зур масштабный акция үткәрә икән безнең. Шул акциядә катнашырга дип именно обед вакытын сезгә сарыф итәргә булдык. Открыткалар бик матур, бик уңайлы. Бернинди дә конвертка да саласы, шундый җайлы гына итеп эшләнгән барсы да. Бик зур рәхмәт.